Ярки авыл советы авыл биләмәсенең утырышлар залында үткән Ярки авыл советының 28-нче чакырылыш беренче оештыру утырышы эшендә муниципаль район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рәмил Хәертдинов, яңа сайланган депутатлар, хуҗалык, оешма, учреждение җитәкчеләре һәм белгечләре, биләмә хезмәткәрләре катнашты. Русия Федерациясе һәм Башкортстан Республикасы гимннары яңгыраганнан соң 8 сентябрь көнне бердәм тавыш бирү көнендә халык тарафыннан Ярки авыл советына сайланган депутатлар турында сайлау комиссиясының информациясе җиткерелде. Бер мандатлы сайлау округлары буенча Рәзиф Шайхайдаров, Илдар Ахьяров, Филүс Зинатуллин, Лилия Фархетдинова, Ноэль Вахитов, Рөстәм Әхмәдиев, Зилә Гайсина, Альфира Уалидова, Илдар Иламанов, Хәлил Тимерханов, Рәмил Муслухов, Ранис Шарипов, Ришат Баширов, Шамил Мөхәммәтов, Руслан Нурлагаянов халыкның иң күп тавышларын җыеп депутатлар итеп билгеләнде. Иң беренче яңа сайланган депутатлар арасыннан инициатива төркеме сайланды. Утырышның эшче органы, секретариаты, счет, редакциясе комиссиясе әгъзалары тәгаенләнде. Көн тәртибендә 10 сорау каралды. Иң беренче Ярки авыл советы авыл биләмәсе башлыгы сайланды. Бер тавыштан депутатлар тарафыннан Рөстәм Әхмәдиев яна биләмә башлыгы итеп билгеләнде. Уважаемый Рустам Федорович, поздравляю вас с избранием главой сельского поселения Яркевский сельсовет. Надеюсь на нашу будущую совместную благотворную работу во имя процветания нашего сельского поселения. От всей души поблагодарить вас за оказанное мне доверие. Как говорится, буду очень стараться работать на благо нашего района и райцентра. И депутатский корпус благодарю за поддержку. И в дальнейшем жду от вас поддержки. Арытаба авыл советының рәис урынбасары тәгаенләнде. Бюджет, салым, муниципаль милек сораулары, шәхси эшкуарлыкны үстерү, җир мәсьәләләре, төзекләндерү, экология, социаль-гуманитар мәсьәләләр буенча даими комиссиялар формалашты. Совет регламентын саклау, депутат статусы һәм этикасы буенча комиссия составы расланды. Һәр комиссияның рәисләре сайланып үтте. Утырыш ахырында сүз Рәмил Назим улына бирелеп, ул районда уңышлы эшләп килгән урындагы инициативаларны яклау, Башкирский дворик, городская среда программаларына, Аек авыл район конкурсы эшчәнлегенә тукталды. Башкортстан Республикасы башлыгын һәм авыл биләмәләренә депутатлар сайлавын оештыруда һәм үткәрүдә актив катнашканнар өчен Әлфия Хәбировага, Люция Минимөхәммәтовага һәм Зөлфия Хисаметдиновага район хакимияте башлыгы исеменнән рәхмәт белдерде. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.